Ауду биллахи минешшейтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаһ субханаһу ва тағала мөхтәрәм кардәшләр, шөкр юма көннәребезне бәрәк кылсын. Аллаһ Тәгаләгә һәрбер мактау сәнәләребез, һәрбер алыкларыбыз ирешеп торсын. Аллаһ субханаһу ва тағала безгә дөньялыкта дөнья бәхете, ахиратта ахират бәхетләре биреп, гөнаһларыбызны гафу әйләсен, гыйбадәтләребезне кабул кылсын. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават шәрифәләребез ирешсен. Аның сөннәте белән яшәп, аның өммәтеннән булырга безгә Аллаһ Тәгалә насыйплар әйләсен. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр Алла бирсә, гомерә турында. Инде шушы соңгы вакытта күреп торасыз, бик күп кеше гомерәгә йөри башлады. Гомерә нәрсә соң ул дигәндә, шулай бит, гомерә ул кече хаҗ. Хаҗның нәрсә икәнен инде беләсез. Шулай бит, хаҗ ул ислам диненең 5 нигезләренең берсе. Мәккә, Мәдинә шәһәрләренә барып, анда билгеле бер йолаларны үтәп кайту бу хаҗ дип атала. Нәкъ шунда ук барып кайтыла кече хаҗда да, ләкин инде йолалары кимрәк була. Мәсәлән, Гарәфә тавында басып торасы юк, Мина, Муздалифа җирләрендә буласы юк, таш ыргытасы юк баганаларга. Бары тик Мәккә шәһәрендә үтә торган гыйбадәтләр. Моңа керә таваф кылу, моңа керә саи, ике тау арасында йөрү, шулай бит. Әлбәттә инде моңа керә ихрам. Ягъни билгеле бер киемнәр киеп, шунда керү һәм ихрамнан чыгу. Шушы гомрәнең тәртипләре дик. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бу кече хаҗ гомрә була. Хаҗның бәясе былтыр артты. Хайран артты, шулай бит. Соңгы тапкыр барганга караганда 3 тапкырга артты дияргә була. Һәм күп кенә кешеләр инде хәзер гомрәгә йөриләр, баралар, чөнки бәясе арзанрак, һәм инде квота да юк. Елның төрле вакытларында барырга була. Кыш көне дә, җәй көне дә, яз көне дә үзеңнең ял көннәреңне, җаеңны карап, шулай ук гомрәнең вакыты да кыскарак. Мәсәлән, атна 10 көнгә барырга була, хаҗ гадәттә 2 атнадан да кимгә барылмый. Кай очрактарда инде 30-40 көнгә баралар кешеләр хаҗга барганда. Менә шулай итеп, шушы әзрәк җайлылыгы белән, арзанлыгы белән шулай бит кеше гомрәгә барырга тырыша. Әлбәттә, гомрә хаҗны алыштыра алмый. Ягъни син 10 тапкыр гомрәгә барсаң да, барыбер синең өстеңдә хаҗ кылу вазифасы, фарызы кала. Шулай да гомрәгә аерым йөрергә кирәкме, ярыймы? Һәм ал гомрәгә йөрүнең ни файдасы бар икән? Менә шуның турында әзрәк сөйләшеп китик әле, мөхтәрәм кардәшләр. Инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, бер артлы гомрә кылган вакытта ди, киләчәк гомрә үткән елның гөнаһларын бетерә ди. Ягъни 2 гомрә арасында кылган гөнаһларны Аллаһ Тәгалә гафу итә. Менә без беләбез, 2 Рамазан арасында Аллаһ Тәгалә кылган гөнаһларны гафу итә. 2 җомга арасында һәм гомрә кылганда чират шулай бит. Сенең күпмедер вакыттан соң анда 2 гомрә арасында кылган гөнаһларны Аллаһ Тәгалә гафу итә ди. Инде хаҗга килгән вакытта ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, хаҗны кеше кылса, хаҗның җәзасы, ягъни савабы дип әйтик, җәза ул теге наказание дигән генә сүз түгел араб телендә. Хаҗның савабы ул җәннәт ди. Кабул булган хаҗның савабы җәннәт. Ягъни кемнең хаҗы кабул булган, ул кешегә җәннәттән башка бер нәрсә юк инде ди. Менә шулай итеп без күрәбез гомрәнең иң беренче файдасын монда, ул да булса гөнаһларыбызны кечерүнең бер ысулы гомрәгә барганда. Димәк, гомрәгә барырга кирәкме, юкмы? Гөнаһлар кечерелгәч, димәк, кирәк, димәк файдасы бар. Чөнки һәрберебезнең гөнаһлары була. Гөнаһларны ничек тә булса гафу итәргә тырышабыз. Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз, шулай бит, истигъфар, тәүбә кылабыз. Әмма кай вакытта белмәгән гөнаһларыбыз күп була. Кечкенә гөнаһларыбыз җыелып тора. Һәм инде аларны менә шушындый изге гамәлләр кылып, без үстебездән төшерә алабыз. Икенче бер хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, хаҗ белән гомрәне чиратлаштырыгыз ди. Ягъни хаҗга баргансыз икән, гомрәгә дә барып кайтыгыз ди. Гел гомрәгә генә йөрмәгез, хаҗга да барып кайтыгыз ди. Мәсәлән,
Әбу Ханифа рахимахуллаһ әйтә, акчасы булган кешегә 4 ел сайын хаҗ кылу хәерле ди. Акчасы булган кешегә 4 ел сайын хаҗ кылу хәерле. Ул фарыз түгел инде, әлбәттә. Ләкин мустахаб гамәл, ягъни хәерле гамәл булып санала ди. Шулай булгачтын, хаҗны гомердә бер тапкыр гына кылдым да, өстемнән төште дип, рәхәтләнеп утырырга кирәкми. Җаең булса, барырга тырышырга кирәк. Акчаң булса, юллар ачык булса, шулай бит барырга тырышырга кирәк. Ни өчен дигәндә, бүгенге көндә безнең Аллага шөкер андай мөмкинчелек бар, бүген акчага килеп терәлә күп нәрсә. Безнең өчен. Башка илләрдә акча проблемасы гына түгел. Башка илләрдә, мәсәлән, квота проблемасы бар. Яшь проблемасы бар. Мәсәлән, 45-кә кадәр бара алмыйсың син, нәрсә эшләсәң дә, кайбер гарәп илләрендә 50-гә кадәр. Яшьләрне җибәрмиләр. Олы кешеләрне генә барырга теләүчеләр бик күп. Шуңа күрә олы кешеләрне җибәрергә тырышалар. Хәтта Урта Азия илләрендә, мәсәлән, Үзбәкстан, Таҗикстанда да чиратка басалар барыр өчен. Анда ул илдән килгән күп кенә кешеләр безнең ил аркылы хаҗга барып кайталар. Моннан чират юк бернинди. Акчаңны тотып барасың да китәсең. Былтыр квота азрак кимерәк бирелде. Былтыр инде теләгән кешеләр бара алмадылар. Соңрак силкенә башлаган кешеләр берәр ай алдан да, 2 ай алда бара алмыйча калдылар. Чөнки шундый килеп чыкты, квоталар азрак иде. Булай теләгән кеше, Аллага шөкер, моннан китә ала, чөнки теләүчеләр күп түгел. Теләүчеләр күп түгел. Мөселманнар процент ягыннан карасак, безнең илдә күп түгел. Аларның бөтенесе дә хаҗга барырга мөмкинчелеге юк яки теләге юк. Андыйлар да бар, мәсәлән, хайран гына акчалы мөселманнар да әле хаҗга барырга ашыкмыйлар. Нәрсәдер тотып тора аларны. Балалар бәлки хаҗга барып кайтса, гынах кылырга ярамый дип куркалардыр, шулай бит инде. Бер хаҗга барган вакытта елда бер бабай шулай дип әйтәдер, хәзер гынах кылып булмый инде ди. Хаҗга баргачтын ди. Аны аңача да кылып булмый, шулай бит. Аңача да кылырга ярамый аны. Инде хаҗга бер барып кайткач, гынахларын кечерилгәч, бүтән аны җыярга кирәк түгел дигән кебегрәк кеше уйлап йөри. Ләкин акчаң бар икән синең хаҗга барырга, ул фарызга әйләнә. Аны син калдыра алмыйсың. Әгәр син аны калдырасың икән 2-3 елга, башка елларга, шулай бит, ул елларның акчаң булмаса да фарыз булып тора ул сиңа хаҗга бару. Фарызлыгы аның өстеңнән төшми. Чөнки акчаң булганда бармадың, хәзер хәерче булганда барбер барырга тиеш. Өстеңдә бурыч булып кала. Шуңа күрә хаҗ вазифасы, мөхтәрәм кардәшләр, аның икенче әйбер, шулай бит, мәҗбүри. Ләкин чиратлаштырыгыз ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, гомерәне дә кылыгыз ди. Гомерәнең үзенең рәхәтлеге бар. Нинди рәхәтлеге? Беренчедән, син Мәккәдә буласың. Чыгып йөрисе юк, җиңеләя. Икенчедән, гадәттә гомерә вакытында кеше әзрәк була хаҗга караганда. Димәк, иркенрәк йөри аласың. Кәгъбәтуллада тавафлар кылган вакытта, мәчетләргә, намазларга, урамнарда, кибетләрдә иркенрәк йөри аласың. Гадәттә хаҗның бөтен авырлыгы да шунда, кеше күплектә. Ул бит проблема түгел. Без, мәсәлән, безнең яшьтәге кешеләргә йөрү проблема түгел. Кеше күп, чират, тыгыласың күп җирдә, шулай бит. Шунысы проблема. Гомерәдә кеше әзрәк була. Ләкин Рамазан аендагы гомерәдә кеше күбрәк тә булырга мөмкин. Шулай ук монсы инде аның савабы белән бәйле. Чөнки Рамазан аенда гомерә кылсаң, савабы буенча ул хаҗ савабы бирелә. Шуңа күрә күп кеше Рамазан аенда барырга тырыша гомерәгә. Шулай итеп, чират кылыгыз ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям хаҗ белән гомерәне. Һәм инде нәрсә өчен? Чөнки хаҗ, гомерә, алар фәкыйрлекне һәм гынахны бетерә ди. Уйлап карагыз әле. Гомерә кылган кешенең, шулай бит, Аллаһ Тәгалә аннан фәкыйрлеген ала. Байыта сине. Бер караганда кеше әйтә, минем акчам юк гомерәгә барырга ди. Я булмаса, менә анда шул фәлән кадәр акчаны тотсам, авырлык була ди, шулай бит. Ләкин киресенчә, Аллаһ Тәгалә әйтә, байыта икән. Фәкыйрлеген ала кешенең. Фәкыйрлеген бетерә икән, һәм гынахларын бетерә икән, әгәр кеше гомерәгә йөри торган булса. Ничек итеп бетерә ди? Тимерчелектә тимерләр менә тимерне, алтынны, көмешне ничек чистарталар, шулай бетерә ди. Аларны ничек чистарталар? Аларны шулай бит инде кыздырып чистарталар.
көмешне дә, алтынны да, тимерне дә, хәтта агызганнан соң да өстеннән шлакны җыеп алалар. Аларның чистаралар. Менә шулай, шуның кебеге үк ди, кеше дә чистара ди, фәкыйрьлектән һәм гөнаһлардан, әгәр дә шушы эшләрне эшләсә ди. Бүгенге көндә менә мин очраткан иң ким дигәндә бәя гомерәгә менә 75 мең очратырга туры килде. Кемнең визасы бар, 75 мең, визасы булмаса 85 мең. Бу юлга гына. Бер караганда 85 мең күп акчамы? Бер караганда күп акча кебек, шулай бит. Кем 12 меңгә яши, 14 меңгә, 15 меңгә яши, күп акча кебек. Ләкин инде эшләгән кеше өчен икенче яктан караганда күп акча түгел. Чөнки 85 мең бүген телефон тора. Шулай, телефон алабыз бит 85 меңгә. Тырышып җыеп студентлар алалар бит әле. Әле мәктәптә укучылар да тырышып җыеп алалар бит әле 80 меңгә айфоннар, шулай бит инде. Тырышып. Шуңа күрә монда да тырышып гөнаһлар бетсен өчен, фәкыйрьлек китсен өчен тырышсаң, бер караганда эшләгән кешегә барып кайтырга була. Шуңа күрә дә инде бу яктан миңа калса ул теге зур бәя түгел. Ләкин хаҗ әлбәттә кыйбатрак. Хаҗ кыйбатрак. Фәкыйрлек бер караганда бу акчаны тапсаң, икенче яктан караганда Аллаһ Тәгалә синең фәкыйрлегеңне шулай ук алыр ди. Шулай ук хаҗ һәм гомрә ул җихад кебек. Гайша радиллаһу анха әйтә: "И Расулаллаһ, ди, иң яхшы гамәлләрне без күрәбез җихад икәнен ди. Безгә дә җихадта катнашыргамы ди?" Гайша анабыз сорый, хатын-кызлар турында сорый ул. Аларның да җихадта катнашласлары килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Юк ди, сезнең өчен җихад ди, ул хаҗ ди. Сезнең өчен җихад ул хаҗ ди. Хаҗ һәм гомрә ул үз эченә җихад өлешләрен ала. Нинди өлешләрне? Беренчедән, син якыннарыңны калдырып китәсең. Җихадка, сугышка барсаң, якыннарыңны калдырасың, шулай ук. Икенчедән, сәфәргә чыгып китәсең син, ерак юлга. Сугышка барсаң, шулай ук син ерак юлга чыгып китәсең. Чыгып китәсең син иптәшләр белән. Хаҗга да барасың иптәшләр белән, шулай. Бер төрле фикердә, бер юнәлештә, бер якка таба барасың. Димәк, монда да шулай. Сез үзенә күрә бер солдатлар кебек, гаскәр кебек чыгып китәсез. Әлбәттә, көч куәт кирәк хаҗга барганда, сугышка барган кебек. Анда син аяксыз, кулсыз кыенрак була, йөрергә, ләкин кыенрак була. Анда да көч куәт, сәламәтлек кирәк. Анда шундый ук сынаулар үтәсең. Каядыр сиңа анда таныш булмаган җирдә ятып торырга, үзеңгә ризык табырга туры килергә мөмкин. Каядыр пешерәсең, каядыр сатып аласың, шулай бит. Урламыйсың инде. Кешенекен урламыйсың. Урлаучылар да бар ансы. Алардан диләр да бар. Кешеләр анда килеп кайбер кешенең акчаларын урлыйлар. Мәсәлән, бу да үзенә күрә бер сынау, шулай бит. Менә шулай итеп, хаҗ һәм гомрә ул үзенә күрә бер җихадның кайбер элементларын үзенә алган. Кайбер кеше шунда үлеп тә кала, шулай бит. Бу Аллаһ юлында үлгән буласың. Фи сабилилләh, монда иншаллаһ шахид дәрәҗәсе бирелә, Аллаһ юлында үлсәң. Шахид булмыйсың әлбәттә, ләкин шахид дәрәҗәсе бирелә. Менә шуңа күрә дә хаҗга, гомрәгә барып йөреп тору, бу безнең үзебезгә дә бер чыныгу булып тора, сәламәтлек өчен дә, рухи яктан да һәм физик яктан да. Шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, мөмкинчелек булганда әлбәттә тырышырга кирәк. Гомрә үз эченә нәрсәләрне ала? Әйткәнебезчә, гомрә үз эченә ала ихрамны. Ихрам ике ак кием. Ул киемдә түгел, аны ике зур чүпрәк. Аны берсен астан тиреп куясың билгә кадәр, берсен өстеңгә каплап куясың. Битте. Бүтән кием юк синдә. Кай вакытта беренче тапкыр хаҗга барган кешеләр трусик та кияргә ярамыймыни диләр. Эштән бер нәрсә кимисең. Шәрәт тәнгә киеп куясың. Бу бит инде уңайсыз, җайсыз бит инде. Ничек инде анда бер нәрсә юк, шулай бит инде. Аягыңны карап атлап җөрергә кирәк анысын. Һәм аяк киемең дә синең ачык булырга тиеш. Алды һәм арты ачык булырга тиеш. Тапочки, сандали кебек, шулай. Ботинка кияргә ярамый аякка. Башны капларга ярамый. Менә бу әйберләр ачык булырга тиеш. Кигән кием кияргә ярамый. Курткалар, носкилар, ниләр кияргә ярамый. Ягъни син шушы кием белән генә Аллаһ Тәгалә хузурына киләсең. Монда бөтенесе бер тигез.
Бай да шулай киенгән, фәкыйре дә шулай киенгән, ләкин болар ирләр өчен генә. Хатын-кыз үз киемендә кала. Хатын-кыз өчен мондый кием юк, әлбәттә, бу аның гаурәтен ачыр иде. Ләкин хатын-кызга битен капларга ярамый ихрам вакытында. Калган әйберләре хатын-кызга киемендә аермасы юк. Менә шушы ул ихрам киеме була. Ихрамга ул кием генә түгел, ихрам ул халәт. Кием аның бер өлеше. Билгеле бер чикне үткәндә миқат дип атала. Мәккә шәһәренең чигендә, тирәсендә миқат дип аталган җирләр бар. Миқат ул анда куелган баганалар. Син шулны үткәндә шушы киемнән үтәргә тиеш. Кайберәүләр самолетта үтәләр бу чикне. Шуңа күрә алар киемнәрен кияләр, кемдер самолетта мәсәлән, кемдер аэропортта кия. Кемдер мәсәлән Казаннан утырып китсә, Джиддага, ул инде миқатны самолетта үткән була. Шуңа күрә кайберәүләр монда Казанда киеп китәләр ихрам киемнәрен. Шушы миқатны үткәндә син ният кыласың. Хаҗ кылырга яки гомрә кылырга. Шушы була инде ул шушы ихрам халәте һәм ихрам киеме. Монда инде сиңа күп нәрсә эшләргә ярамый. Монда сиңа исле майлар кулланырга ярамый. Чәчләреңне йолкырга ярамый, чәчләрне алдырырга ярамый, шулай бит. Һәм шундый чикләүләре үзенең барлыкка килә. Тырнаклар кисергә ярамый. Буларны эшләсәң, билгеле бер штрафлары була. Барып җиткәчтен дә син беренче булып таваф кыласың. 7 таваф Кәгъбәтулла тирәсендә. Бу гомрәнең шулай бит шартларының берсе. Ул тавафны кылып бетергәчтен син инде укыйсың 2 рәкъәт намаз. Тавафны ук эшләп бетергәч, аннан соң зәмзәм суы эчеп аласың. Буларын эшләмәсәң дә кабул була, ләкин инде шунда җай булганда син аны әлбәттә эшлисең. Аннан соң барасың Сафа, Марва дигән ике тау арасында йөгерергә. Бу атала сәгъи. Сәгъи ягъни йөгерү ике тау арасында, Сафа һәм Марва таулары арасында. 7 тапкыр үтәсең. Бер якка барганда 1 була, кайтканда 2 була. Безнең бер малай 14 тапкыр үткән. Ул барып кайтуны 1 дип санаган. Беренче тапкыр гына барды, ул бездән аерылган иде. Шуңа күрә ул барып кайтканны 1 дип санагачтын 2 тапкыр күбрәк җиргән булып чыга. Булай 1 якка таба 1, кайтканда 2 дип санала. Шуңа күрә ул 7 шулай санала. Башлыйсың бер Сафа тавында, бетерәсең инде Марва тавында, шуннан соң чыгып китәсең, чәчләреңне алдырасың да, шуның белән синең гомрең бетә, тәмам була. Бетте, авыр түгел. Бер сәгать ярымда бу эшләрне эшләп бетерергә була. Шуңа күрә дә гомрә үзе кыен әйбер түгел. Әзрәк күбрәк йөрергә туры килә кайчагында, ләкин кыен әйбер түгел. Бер 15-20 километр кайвакытта үтәргә туры килә бер юлы. Күп түгел шулай бит инде. Ул иләшмәгән килешкенә күп кебек, ну, аяклар чыдый. Аллага шөкер, кеше күбрәк тә йөри ала икән. Кайвакытта бит инде менә булай гына йөргәндә узак барган кебек, анда сизелми. Ураза тотканда да шулай. Булай гына ашамыйча йөрсәң ашсы килә. Уразага керсәң, чыдап була икән шулай бит. Нияттән тора бу эшләрдә Аллаһ Тәгалә җиңеллеген бирүче. Һәм әлбәттә инде бу эшләрне тәртип белән эшләргә кирәк. Менә шушы әйтеп ул була гомрә. Авыр әйбер түгел. Калган вакытыңны син тагын гомрә кылып үткәрә аласың. Барып киләсең дә Тәнгыйм дигән җиргә. Анда тагын ихрам киеп, нияткә кереп яңадан кыла аласың, яки таваф кыла аласың. Буш вакытыңда шушы Кәгъбәтулла тирәсендә әйләнеп йөрисең, таваф кыласың. Тавафны күбрәк кылган саен инде үзеңә савап була. Менә шушы эшләрне үтәргә барасың анда. Һәм әлбәттә мөмкинчелек булганда Мәдинә шәһәренә кереп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям мәчетендә намазлар укып, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның каберен зиярат кылып, аны сәламләп кайтасың. Менә шулай итеп бу гомрә була. Һәм күп кешеләр, Аллаһка шөкер, мөселманнар менә хәзер шулай гомрәгә йөри башладылар. Менә бик тә үзенә күрә реклама кебек тә булды шулай бит. Менә Татнефть-аренада бит хоккей булганда бер егет шайбаны кертте тегенегә. Кичкенә генә тишеккә шулай 1 миллион акча бирделәр. Нәрсә диде? Хаҗга барам диде бу акчага диде. Аны телевизордан шулай бит игълан иттеләр бөтен Татарстанга. Шушы акчага мин хаҗга барам дигәч. Бу бит инде башка кешеләргә дәрес булып тора. Ул машина алам дими шулай бит тегәй булай әрәм итәм дими анда. Бу акчага хаҗга барам диде. Менә шулай мөхтәрәм кардәшләр, мөселман кешесенең бу
матур хыялы. Башка илләрдән кешеләр, мәсәлән, хәерче фәкыйрь илләрдә, Пакистан, Бангладеш кебек илләрдән, алар гомере буе җыялар хаҗга, гомрәгә, бөтен семьялары белән киләләр. Алар башка җиргә бармыйлар да. Башка чит илгә йөрмиләр алар. Эмират, Төркияне белмиләр алар. Алар гомере буе акча җыеп, менә шушында Мәккәгә килеп, гомрәне кылып, чит илне дә шунда күреп кайталар алар. Шуңа күрә безнең мөмкинчелек булганда, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, без бу җирләргә барып зиярат кылып кайтырга кирәк. Монда инде бармыйм, я булмаса анда башка вакытта вакытым юк, тегеләй болай дип аклану эзләргә кирәкми. Чөнки моннан да, бу җирдән дә яхшы хәерле җирләр юк. Бара калсаң шулай бит, анда баруы иң хәерлесе һәм күргәнебезчә, аның савабы да һәм файдасы да дөнья өчен бик зур. Иншаллаһ, рус телендә сөйләп китик. А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами на татарском языке рассказали про гумру, про малый хадж. Малый хадж по-арабски называется гумра. Хадж, уже вы понимаете, о чем говорит, да? Хадж — это значит посещение Мекки и Медины и выполнение там определенных обрядов. В 90-е годы у нас тоже придумали свой малый хадж. Это съездить в Булгар, да, и там, или в Беляр, сейчас уже не знаю, куда там, и там, если сделаешь там Курбан, еще что-то там, да, это тоже будет считаться малым хаджем. В свое время вот так вот говорили. Сейчас от этого уже отошли, от этих слов, малый хадж и так далее, да, потому что хадж и гумра бывает только в одно место. Это в Мекку и в Медину. 3 священных города у нас есть. Это Мекка, Медина и Иерусалим. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, если путешествуете, то путешествуйте в эти 3 места, 3 города. Это не значит, что в остальные места нельзя. Но когда выбираем путешествие, надо стараться посетить именно эти места в первую очередь. Потому что, да, когда есть деньги, стараемся съездить куда-нибудь на отдых. Египет, Турция, Таиланд, Эмираты и тому подобное. Но это было бы неправильно по отношению к Аллаху и по отношению к религии, если ты называешь себя мусульманином. Съездить куда-то в эти страны до того, как ты посетил Мекку и Медину. Это было бы неправильно. И мне кажется, тяжело будет после этого называться мусульманином. Почему? Потому что, значит, эти остальные места для тебя почему-то дороже и ближе, чем Мекка и Медина. Это же глупо. Мекка и Медина для тебя должны быть на первом месте. Ты должен мечтать с детства оказаться там. Конечно, это не море, это не all-inclusive, это не массажи, это там не массажистки и так далее, да? Но это совсем другой отдых. Это отдых для твоей души. Это место, где ты проходишь отформатирование. То есть ты очищаешься, перезагрузку проходишь. Кто туда съездил и возвращается, он чувствует, что он обновился. Получил последнюю версию. Да? Обновился, получил последнюю версию. Поэтому, кто там был, старается еще раз поехать. Это волшебные чувства, когда ты там был и хочешь еще вернуться. Хотя разумом ты понимаешь, а зачем там туда возвращаться? Разум тебе говорит, зачем? Там нечему зацепиться. Разум говорит, природы нет там никакой. Абсолютно. Там, там нету, даже песков даже нету, камней. Если ты хочешь увидеть барханы, это не Мекка и Медина, там нет песков. Что ты там хочешь увидеть? Природы нет, моря там нет. Море там надо ехать в другое место. В Мекке и Медине моря нет. Что еще?
Может быть, какие-то товары хорошие, китайский ширпотреб, хороших товаров там нет, все, что там есть, здесь есть, альхамдулилля, да? Проблем с этим нет. Может быть, земзем? Земзем вот у нас продают в Казани, пожалуйста. Там, тут покупаешь, дешевле получается в 50 раз. То есть проблем нет. А зачем тогда туда ехать? Разум говорит, не надо. Там люди снуются туда-сюда, да? Там ты не можешь вот так просто прогуляться даже не можешь. Навстречу толпа, сзади тебя толпа, сбоку толкают, слева толкают. То есть это не место для увеселительных, приятных прогулок. Разум говорит так. Поэтому те, которые сердцем не прониклись, когда они один раз в хадже побывали, они говорят, больше сюда не приеду. Ни один человек так говорит. Я, говорит, один раз съездил, говорит, все, говорит, больше я туда не поеду. Ну, почувствовал все это, то, что я рассказывал. Но сердце говорит, надо. Почему? Потому что это место отдыха именно для души. Везде отдыхает тело, а душа отдыхает только там. Душа отдыхает, очищается, приближается к Аллаху Субханаху ва Тааля. Хотя там много людей, я бы сказал, даже миллионы там людей, но такое ощущение, что там только двое. Только Аллах Тааля и только ты. Когда ты делаешь туга, как будто Аллах Тааля слушает и слышит только тебя. Хотя там миллионы людей ходят вокруг. Поэтому это место именно для души, дорогие друзья. И поэтому многие мусульмане стараются сейчас, это стало очень популярным, совершать умру, совершать хадж. Не надо ругать этих людей, потому что некоторые говорят, уж пошли, взяли за моду там туда-сюда, сейчас это, всякие там, да, ездят там и так далее. Нет, это не просто мода, а может быть для кого-то и мода. Нам без разницы. Это самое главное, чтобы это для тебя была не мода, чтобы ты действительно поехал туда по зову души. Почему? Ханафиты и маликиты считают, это ханафитские масхабы и маликитские, что это сунна совершать умру. Шафииты, ханбалиты считают, что это ваджиб. Вообще, обязательно, говорят они. Как ты совершил хадж, обязательно, значит, для тебя обязательно совершить и умру, потому что Аллах Тааля в Коране говорит, совершать и хадж, и умру приказывает. А приказ – это и есть обязательство, обязанность. Но мы с вами, альхамдулилля, ханафиты, поэтому для нас сунна. Поэтому кто не хотел поехать, можете не ехать. Греха за это не будет. Но за то, что ты оставляешь сунну, ты достоин порицания. Даже имея деньги, ты не поехал на умру, значит, ты достоин порицания, потому что ты оставляешь сунну. Что касается награды, иногда эти путешествия трудные. Трудно в дороге, трудно с людьми, трудно, потому что в дороге бывают разные, непредвиденные ситуации могут быть. Поэтому пророк саллаллаху алейхи сказал, касаемо награды за умру, то она будет соответствовать твоим трудностям. То есть, насколько это будет трудно, настолько саваба будет больше. Но, естественно, нельзя трудности самому создавать. Мы с вами сказали, если ты человек очень богобоязненный, то пешком идти это лучше. Если ты супер богобоязненный человек, то лучше идти пешком. Саваба будет больше. Все трудности ощутишь. Но специально это делать не надо. Если ты, идя пешком, будешь недоволен, тогда лучше облегчи. Тогда лучше езжай на самолете, на машине там, на автобусе и так далее. Поэтому это для только супер богобоязненных. Но помимо этого хватает испытаний. То задержка рейса, то чемоданы таскать надо. Если ты взял один чемодан только, свой рюкзак, например, да, и хочешь налегке туда поехать, не получится. Все равно чей-то чемодан тебе придется взять. Какая-нибудь бабуля, какой-нибудь дедуля сучит тебе свой чемодан, а у него 3 чемодана. Он взял, он решил скупить всю Мекку, потому что он едет первый и последний раз за границу в первый раз. Я вам говорил же, да, когда мы с одним бабаем ездили, клещи купил там железные. Ну, гвозди вытаскивать. Я ему говорю, ты как, нормально? Говорю, нет.
у нас этих клещей нет, что ли, в Казани? Потом выяснилось, что это клещи из материала МГ. Знаете, что такое материал МГ? Сталь марки МГ. Мягче говна. То есть это мягче гвоздя. Гвоздь им не вытащишь, потом сидит и думает, а может быть закалить, говорить, эти клещи? То есть он оттуда принесет клещи, потом будет закалять их здесь, да? Он сам удивляется. Вот поэтому у таких дедушек вам придется носить чемоданы с этими плоскогубцами, клещами и другими какими-то вещами. То есть это все равно испытание. В любом случае испытание так не получится. Налегке я вот сейчас все там пройду там и так далее. Какой-нибудь болтун к вам привяжется, который всю жизнь свою будет рассказывать от начала до конца, да? Обязательно. Как сядет с вами и начнет. Ты же пошел, ты не скажешь, правильно? Гомра испортится же, хач испортится. Поэтому ты будешь его слушать от начала до конца. Ты будешь избегать его. Но он все равно будет с тобой, да? И так далее. Поэтому в любом случае проблемы будут и с людьми, и в дороге, и ты устанешь, неожиданно мозоль появится, между ног натрешь, там натрешь, тут натрешь и так далее, да? То есть это все равно испытание. Поэтому чем больше у тебя, на тебя, на твою долю пришлись испытания, соответственно, и награды будет больше. Все зависит, конечно же, от терпения твоего, и терпение здесь нужно. Пророк ﷺ сказал, совершение умры во время Рамазана воистину подобно хаджу. То есть многие люди во время Рамадана едут на умру, потому что действительно это по награде равняется хаджу. И в Рамадан там людей очень много, как во время хаджа практически. Поэтому надо быть к этому готовым. В остальное время может быть чуть поменьше. И поэтому люди туда стремятся. Что дает умра? Да? Помимо того, что это сунна, это дает прощение грехов. Пророк ﷺ сказал, «Бен тофа биль бейти», кто будет делать таваф вокруг бейт, это Кааба. «Лям ярфах кадаман валям яда ухра», он будет поднимать, говорит, одну ногу, ставить другую, то есть делать шаги. «Илля катаба Аллаху лаху хасанатан», Аллах Тааля запишет ему за каждый шаг награду. «Вахатта анху биха хатиатан», и простит ему грех за каждый шаг. «Варафага лаху биха дараджатан», и за каждый шаг поднимет его уровень. Ходить приходится. То есть, чтобы делать таваф, там ты делаешь пешком, ходишь. Чем ближе к Каабе, тем быстрее таваф. Чем дальше, соответственно, радиус побольше и подольше будешь ходить. В этом ничего тоже плохого нет. Надо и по большому радиусу можно пройти. Даже взрослые люди проходят. И даже на самом деле по большому радиусу даже больше интереснее, наверное, своего рода. Но больше зикр делаешь, больше дуга сможешь делать. Потому что ближе к Каабе сейчас не всех подпускают. Если у тебя нет ихрама, а просто таваф пришел сделать, тебя не пустят на первый этаж рядом с Каабой. Ты должен будешь по дальнему кругу делать таваф. Поэтому ничего страшного нет, больше шагов, больше саваба, иншаллах. Но ближе, конечно, ты видишь Каабу, больше впечатлений. Такое, конечно же, тоже есть. Поэтому самое главное – это саваб, прощение грехов. Как говорил пророк ﷺ, если человек совершает умру за умрой, то есть совершенные грехи между этими умрами прощаются. Также умра, помимо прощения грехов, дает нам избавление от бедности. Это у нас сейчас очень важно, актуально. Никто в тренингах по зарабатыванию денег вам не расскажет, что совершение умры избавит вас от бедности. Да? Вам скажут, думайте как богатые, размышляйте так, сяк, вот сюда вкладывайтесь, инвестируйте там и так далее, вам будет рассказывать, да? А оказывается, просто надо сделать умру. Надо сделать маленькую инвестицию, 80-100 тысяч рублей, инвестировал, все, сидишь, ждешь. Приехал, сидишь и ждешь. Когда же ты разбогатеешь? Иншаллах, Аллах Тааля обязательно исполняет свои обещания. Он избавит тебя от бедности. Избавление от бедности и стать богатым – это две разные вещи. Поэтому богатый человек тоже может быть бедным.
а бедный человек может быть богатым. Лучше второе. Потому что можешь быть при больших деньгах, а можешь нуждаться. Это похуже на самом деле, чем быть при меньших деньгах, но зато нет долгов, ни в ком не нуждаешься. Это лучше на самом деле. Кто знает, понимает. Раул ﷺ сказал: «Аль-гази фи сабилиллах валь хаджи валь мугтамир вафдуллахи да'ахум фа'аджабуху васа'алуху фа'атаху». Раул ﷺ говорит: «Аль-гази фи сабилиллах», то есть воин на пути Аллаха, хаджи, который хадж делает, человек, который делает гумру, они, говорят, делегации Аллаха. То есть Аллах Тааля их позвал, они пришли. Это делегация. И если, говорят, они у Аллаха попросили, Аллах Тааля им дал. Есть какие-то у нас дуга, просьбы. Может быть, здесь не принимается. Преграда стоит какая-то. Пожалуйста, можешь поехать и там сделать дуга. Там попросить. Есть разные уровни. Когда делаешь дуга, смотря на Каабу, больше принимаются дуга. Или держа, например, делаешь дуга двери Каабы, больше принимается. Черного камня больше принимается, пожалуйста. В самой Мекке больше принимается дуга. Пожалуйста, можешь использовать любой момент, любую возможность. И делать дуга во время тавафа там и так далее. И Аллах Тааля дает саваб. Ну и, конечно же, любой намаз, прочитанный в мечети, в Мекке, в 100 тысяч раз лучше обычного намаза. В 100 тысяч раз. Если ты его с джамаатом прочитал, еще 27 раз можно умножить. Таким образом, мы увеличиваем свои награды, добрые дела, поклонения, стираем грехи, соответственно, получаем как физические, так и духовные блага. Но мирского что мы получаем? Мирского мы получаем широкий кругозор. Мы знакомимся с мусульманами. Мусульмане не все такие, как вы. Есть и хорошие. Да? Есть и хорошие мусульмане, есть и приветливые, есть и добрые мусульмане. Не все такие злые, как татары. Да? Есть нормальные мусульмане. Тоже вот туда ездишь и видишь немножко, и этому тоже удивляешься. Какие же они разные бывают, какие же они общительные бывают. Какое-то знакомство может завяжется, которое нужно. Ученые использовали хадж и умру для того, чтобы получить знания. Туда съезжались ученые с разных концов, у них не было возможности друг к другу ездить. Но они приезжали в одно место и там делились знаниями, там ходили друг к другу в гости, какие-то диспуты вели и так далее и тому подобное. То есть мы можем и для наших мирских дел использовать эту возможность. То есть для обогащения нашего кругозора мирского. В этом тоже ничего плохого нет. Ну и, соответственно, пора чувствовать, что мусульмане едины. Сколько бы мусульман не было, приходят на одном языке, намаз читают. Это удивительное место. Языков разных полно. Но люди друг друга как-то понимают. На пальцах там, да, или так, или сяк. Я же говорю, с одним вот товарищем нашим поехали. Это в хадже были когда. Мы в палатке не помещались там, в Мина. Палатка там как селедка лежишь. Вот так не помещаешься на спине, боком надо лежать. Каждый, если боком ляжет, помещается. Ну, переворачиваться вместе тоже надо, да? Раз, два, три, на другой бок. Естественно, там одному нашему товарищу это надоело. Он увидел, что рядом есть пустые палатки. Взял свой матрас, ушел туда. Ну, туда нельзя. Тебя здесь проплачено же. Это палатка твоя, здесь проплачено, там не проплачено. Хотя пустая палата. Он пошел туда и лег. Я пошел к нему. Я просто в гости к нему пришел. Я думал, ну, я здесь заплатил, значит, мое место здесь, я так подумал. Он там лежит. Там ходит человек, ответственный за эти палатки. Я подошел к этому товарищу нашему, говорю, ну как, говорю, тебе здесь разрешили? Да, я с ним договорился, говорит, все нормально. Я говорю, а как ты с ним договорился, ты же языка не знаешь? Я, говорит, ему объяснил, что буду здесь спать. Говорит, он мне сказал, спи. Дал согласие. Я потом к этому подошел, по-арабски спрашиваю у него. Я говорю, вы ему разрешили? Я, говорит, ему разрешил здесь полежать днем, говорит, а ночью, говорит, пускай уходит. Смотрит на этого нашего товарища. Тот ему машет, все, говорит, окей, говорит, все. Я, говорит, остаюсь, ночую. Он говорит, тоже окей, короче, все. Как будто оба совершенно разные говорят, но
понимают то, что они хотят. То, что они хотят, понимают. Ну, в итоге он там остался, в общем, ночевать. Через некоторое время человек 10 туда переселились уже потихоньку. И вот таким образом люди друг друга понимают. Голодными не остаются. То есть все равно на пальцах что-то могут объяснить. Пальцем показать, это дай, то дай, да, и так далее. Эти тоже, продавцы арабы тоже уже привыкли. Они по-татарски могут тебе цифры сказать, цену. Потому что турки же туда ездят, поэтому они по-татарски тебе скажут. Биш, биш, егерме, есть. То есть цену они тебе скажут. Ты их поймешь в этом случае. Альхамдулилля, проблем нет. Это удивительное место. Поэтому у каждого мусульманина это должно быть именно первая точка его путешествия, я считаю. Это было бы правильно, справедливо на самом деле. И, конечно же, это должно быть мечтой, и мы должны эту мечту прививать нашим детям. Чтобы они смотрели на Каабу и говорили и мечтали, что тоже когда-то туда поедут. Потому что если им сейчас начинать об этом объяснять, вот эти вещи, то они потом, когда станут взрослыми, обязательно туда захотят. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم والسميع الدعاء